Татарлар турында гадәттә монгол чарына бәйләп язалар. Ләкин аларның дәүләтчелеге күпкә борынгырак. Татарлар, борынгы төрки халык. Аларның этник бабалары, хунну һәм гуннар Кытай хроникаларында бу эрага кадәр өченче гасырда ук искә алыналар. Хунну халкы Кытайдан төньяктагы далаларны биләп яшәгән. Татарларның этник бабалары төркиләрнең Кытай империясе белән бәйләнешендә мөһим роль уйнаганнар. Бу, татар, төрки һәм кытай халыкларының мәдәниятләрендә эз калдырмый үтмәгән. Балачакта татар музыкасын тынлаган вакытта мин аның берникадәр кытай көйләренә ошаганлыгына гаҗәпләнә торган идем. Татар, монгол, кытай, төрки халыкларының үзенчәлекле мәдәниятләре арасында башка охшашлыкларны мин аларның милли ашларында, милли киемнәрендә, милли бизәкләрендә, милли символикларында очратам. Кемнең кемнән алганы монда мөһим түгел. Минем өчен татар халкы мәдәниятенең гүзәллеген, борынгылыгын күрә белү әһәмиятле. Татарлар һәм башка төрки халыкларның килеп чыгышы Алтай төбәге белән бәйле. Күчмә халык булган хуннар, татарларның борынгы бабалары, Кытайдан төньяктарак урнашкан далаларны били. Хуннар төрки кабиләләрдән торган кабиләләр берлеге Хуннар дәүләтен төзиләр. Аңа нигез салучы һәм аның беренче хакиме Шанью, Модэ була, безнең эрага кадәр 234, 174 нче еллар. Көчәя барган хуннар дәүләтеннән һәм башка күчмә кабиләләрдән саклану өчен Биек Кытай диварын кора башлыйлар. Хуннар дәүләте, Кытай белән көрәштә җиңелеп, төньяк һәм көньяк тармакларга таркала. Идел һәм Җаек араларындагы җирләргә күченгән төньяк тармак вәкилләре яңа халыкка, гуннарга башлангыч бирә. Сәяси факторлар һәм климаттагы үзгәрешләр йогынтысында гуннар көнбатышка юл ала, Рим империясе чикләренә җитеп, халыкларның бөек күчешен башлап җибәрә. Гуннар куәтле дәүләт Гун берлеген төзиләр. Аның үзәге Паннониядә, хәзерге Венгриядә урнашкан була. Аның чәчәк ату чоры Атилланың хакимлек итү вакытына туры килә. Атилла үлгәннән соң гуннар дәүләте таркала. Германлылар һәм элек үзләренә буйсынган башка кабиләләр тарафыннан җиңелгәннән соң, гун кабиләләре тарала һәм башка күчмә халыклар белән кушыла. Азиядә калган хун токымнары төрки каганлык төзиләр. Аның башында Ашын нәселе вәкилләре тора. Бу вакытта төрки каганлыкны төзүдә катнашкан татар кабиләләре, 30 татар, 9 татар, турында беренче мәгълүматлар очрый. Төрки каганлык Көнбатыш төрки һәм Көнчыгыш төрки каганлыкларга бүленә. Кара диңгез буенда Көнбатыш төрки каганлык варислары болгар кабиләләре Бөек Болгар дәүләтен төзиләр. Кубрат хан идарәсе вакытында әлеге дәүләт үзенең чәчәк ату чорын кичерә. Көнчыгыш төрки каганлык Тан империясе тарафыннан яулап алына һәм яшәүдән туктый. Кубрат үлгәннән соң Бөек Болгар да таркала. Кубратнын уллары үз кабиләләре белән Балканга һәм Урта Идел якларына күченә. Калганнар көчәя барган хәзәрләргә буйсына башлый. Болгарларның күченүе нәтиҗәсендә Дунай Болгары һәм Идел-Чулман Болгары барлыкка килә. Җыр бию ансамбле э, ул чынлап та безнең татар халкының мирасы инде. Тан империясе түргешләр кысрыклавы һәм феодаль ызгыш нәтиҗәсендә Көнбатыш төрки каганлык таркала. Татар ыруг-кабилә берәмлекләре, кимәкләр һәм кыпчаклар Кимәк каганлыгын төзиләр, Ул бүгенге Казахстан һәм Көньяк Себер территориясен били. Кимәк каганлыгы монгол телле кабиләләр һәм эчке низаглар басымы астында көчсезләнә. Кыпчаклар көнбатышка күчә. Чыгышлары белән көнбатыш төрки каганатның Шату кабиләсеннән булган татар кабиләләре, ак татарлар, кара татарлар, Кыргый татарлар үзләренең иң беренче татар дәүләтләрен төзиләр. Татарская культура. Татар сәнгате бик борынгы һәм үзенчәлекле. Ул милли рухлы һәм беркемне дә битараф калдыра алмый. Неравнодушного любого человека. Татар моңы, фольклор дигән нәрсә ул мәңгелек, ул бервакытта да бетә торган түгел. Ул милләтнең нигезе булып тора. Золтан Кодоины алсак, Глинканы алсак, Чайковскийны алсак, безнең Рөстәм Яхин, Заһид Хәбибуллин, үзебезнең композиторлар, алар барсы да, бөтенесе дә нигезләп эшлиләр үзләренең зур әсәрләрен, операларын, симфонияләрен, шушы татар фольклорына. Бу коллектив, алар татар халкына түгел, алар бөтенләй менә Татарстан өчен, Татарстанның йөзе булып торалар. Шуңа күрә аларга бик зур рәхмәт. Чыңгызхан бөек хан дип игълан ителгән Тимучин татар һәм башка кабиләләрне берләштерә һәм хакимлек итүче династия исемен алган Монгол империясенә нигез сала. Чыңгыз ханның олы улы Җүчигә империянең көнбатыш җирләре, шул исәптән әле яулап алынырга тиешләре дә билгеләнә. Батый хан гаскәрләре Идел-Чулман Болгарын яулап алалар. Болгар шәһәре Җүчи олысының беренче башкаласына әверелә. Рус чыганакларында Алтын Урда буларак билгеле булган Җүчи олысы Мәнгү Тимер хан идарә иткәндә Монгол империясенә бәйлелеген югалта. Алтын Урда Казан, Әстерхан, Кырым, Себер, Касыйм ханлыклары, Олы һәм Нугай урдалары берлегенә әверелә. Әлеге дәүләтләр кысаларында татарларның бүгенге этнографик төркемнәре формалаша, Казан, Әстерхан, Кырым, Себер, Касыйм татарлары.